Достар, Қазақстандан теңкәләр килделәр, һәм хәзер мин аларны һезгә күрсәтермен. Менә, мәсәлән, беренче теңкә ул Абай. Алтындан эшләнгән, ядылган 7 һәм 78 грамм. Абай алтындан 999 проба. Металлдың курамы казак телендә язылган. Менә шулай матур гына футлярда. Әдәгә хәзер мин икенче яктан аны күрәтәм. Менә икенче яктан бу тәңкәнең күренә 500 тәңкә. Республика Казахстан. Казахстан Республикасы. Һәм менә монда шулай сертификат. Technical data. Үз телдә язылган, казакча, урысча һәм инглиз телдә. Менә ошо алтындан эшләнгән тәңкә Абай. Вот шулай. Бу футлярдар шулай ябарга була. Бик матур гына. Икенче тәңкә ул Шокан. Менә ул Шокан. Сертификатты уже күрәтмәйм, әтү күп вакыт китер. Менә ул Шокан. Алтындан тәңкә. Бик матур гына, бик яхшы. Өченче тәңкә менә шулай көмештән. Әдәгә укыйк. Менә ул нидә тәңкә? Бу Культигин дигән. Моның тиражы 500 штук. Шулай матур гына. Көмештән эшләнгән тәңкә. Лактан Богомол. Менә ул Богомол. Лактан Тазы дигән эттәр. Менә ошо эттәр улар алтындан, үзе тәңкә ул көмештән эшләнгән. Лактан бик матур гына, менә бик охшай. Тәңкә. Алам. Якынрак күрәтәм. Менә шулай, карагыз. Менә шулай тәңкә. Икенче яктан күрәтәм. Икенче яктан Казахстан Республикасының гербы монда. Көмеш 1 унция 31 һәм 1 грамм 500 тәңкә. Нимә ул? Ну, украшение. Урысча украшение була. Башкортча белмәйм, әдәгә укыйк, менә монда язылган. Монда алка, подвеска, алка. Уның тиражы таралымы 3000 штук. Бу тәңкәнең бик матур тәңкә, менә охшай. Адактан тагын бер тәңкә ул. Дәшкәне карайык. Урысча әйтмешләй 20 ел денежному обращению Казахстана. Шулай вот. Тәңкә. 500 тәңкә. Менә монда төрле кешеләр монда күренгән. Шакан, тагын берничә кеше. Мин күренешкә каршы алардан исемнәрне белмәйм. Һәм менә монда язылган 1 унция көмеш 500 тәңкә. Адактан бик кызык тәңкә, чөнки ул төрек халыклар арасында бик яхшы әйбер шүрәле дигән. Башкортларда, татарларда, казактарда, үзбекләрдә, төркмәннәргә, кыргызларга һәм күп төрле кешеләр арасында бу әкиятләр йөри. Шүрәле турында карагыз. Бик матур гына. Ана шүрәле. Башкорт халык әкиятләрдән персонаж 2003 ел шүрәле. Көмештән эшләнгән тәңкә. Карайык моны. Икенче яктан монда стандартный герб. Язылган Казахстан Республикасы. Шулай 500 тәңкә. Уның тиражы ничә штук? У нас сертификат бар. Сертификат өстәлдә
Һәр тәңкәнең номері бар. Мына бұл номері 1330. Һәм әдәк мұнда оқиық. Оның таралымы 4000 штук. Көмештан эшләнгән. 925 проба. Шуралев. Шулай. Шулай тагын. Мына. Так, етті. Һәм тағы 2 тәңкә қалды. Бұл тәңкә у Ходжа Насреддин. Мынау Ходжа Насреддин деп ядалған. 2015 ел. Һәм тағы бір тәңкә қалған. У икенче яктан хәдә күрәтәм. Анда райская птичка булырга тиеш. Мынау. Торгай дип язылган. Шыбыншы Торгай. Бик матур тәңкә. Хәзер укыйм аны. Шыбыншы Торгай, райская маховка. Башкортса Тургай у воробей була, а казахса Торгай. Мында хөт шулай бар. Шыбыншы Торгай, райская маховка. Таралымы 3000 штук. Көмештан эшләнгән. Шулай бик матур гына тәңкә. Менә шулай 10 тәңкәне хатып алдым. 8 штук көмештән, 2 алтындан. Ну, шукан хәзер шукан да алды. Опа, икенче яктан кытам. Мынау герб. Мына шуканды алдым, чөнки оның тиражы әз генә. Шукан тиражы таралымы 1000 штук. Мына шул шукан дигән тәңкәнең тиражы 1000 штук кына. Мынау Абай дигән монетаның тоже 1000 штук кына тиражы. Шуга редкие монеталар. Олар миңа бик охшай. Мына Тазы дигән шулай монета тоже миңа охшай. Дәгәт монда карайык, монетадан. Мына язылган монда әдрәк кенә алтын бар. Һәм 31 һәм 1 грамм көмеш бар. Ну, дөрес әйтмәдем. В общем, общий вес, вес брутто. Монда 31 һәм 1 грамм, бер унция. Әдрәк кенә алтын бар. Бик әйтмә ошо. Эттер алтындан эшләнгән. Һәм в основном вес нимә? Көмештән 925 проба. Ну, Богомол, Казахса Давид, ошо эттер, ошо подвеска. Мына шулай матур гына монеталар. Булар миңа бик нык охшай. Шурале һәм башкалар. Шуга мин һеҙгә кәңәш бирергә алам. Казахстандан, Казахстандың Центральный банктан төрле шулай тәңкәләрне һатып алырга була. Һәм уларны һатып алыгыз. Һәм һеҙҙә күбрәк алтын һәм көмеш булһын. Алтын күбрәк булһын. Көмеш тора бернеме. Ну, көмеш тә булһын, но алтын күбрәк булһын. Менә минең кәңәштәр һеҙгә. Яра, һау булыгыз, уңыштар.